Талантлы музыкант, күренекле татар композиторы Ренат Еникеев турындагы якты истәлек безнең йөрәкләрдә мәңге сакланыр. Ренат Ахметович это выдающийся композитор, это великий композитор татарского народа. Его произведения вошли в золотой фонд татарской музыкальной культуры. Мы его при жизни, хорошо, что он это слышал при жизни, называли живым классиком татарской музыки. Так оно и есть. За внешней сдержанностью и даже замкнутостью, как его воспринимали окружающие люди, таилась очень добрая душа, душа человека, полного лирики, полного любви к народной музыке. И этим было обусловлено все его творчество. Икенче ел инде менә бер иң талантлы кешеләрне Илһам Шакировны озаттык. Ул менә Ренатның бик якын дусты иде шунда. Рафаэль Сәхәбиевны озаттык. Менә безнең иң талантлы кешеләребез әкрен генә китеп баралар. Бу бик кызганыч, әлбәттә. Чөнки безнең халык талантлы халык алар, туарлар, композиторларыбыз да туарлар, тагын да туарлар, әмма ләкин Ренат бөтенләй аерым бер талант иде дип әйтер идем мин. Билгеле, ул шактый үҗәт кеше иде. Шактый кире кеше иде. Чөнки ул үзенең фикеренең саллы, төпле, дөрес икәненә ышана. Ул иманлы кеше иде. Иманлы кеше бервакытта да икеләнеп тормый ул, үзенең фикерен һәрвакытта турыга бәреп әйтә. Һәм аннары аның иң асыл сыйфатларының берсе, ул чын мәгънәсендә милли рухлы шәхес, милли рухлы иҗатчы, милли рухлы композитор иде. Әгәр дә бүгенге көндә татар музыкасы, татарның милли музыкасы нинди булырга дип сорасалар, мин инде Салих Сәйдәшевләрне, башкаларны әйтеп тормыйм, Мансур Мозаффаровларны әйтеп тормыйм, менә соңгы буыннардан, менә бүгенге көннәрдә китеп бара торган буыннардан Фасил Әхмәтов, Мирсәет Яруллин һәм Ринат Еникиев, Резеда Ахияровалар дип әйтер идем. Әстәгъфируллаһ-галазыйм, Аллаһумма анта сәлам вә минкә сәлам, тәбәрәктә йә вәл икрам. Инна лилләһи вә инна иләйһи раҗиун. Аллаһу әкбәр. Җәмәгать туганнар, әйбәт кеше идеме? Әйбәт. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Бурычлар калмадымы? Юк. Әлхәмдүлилләһ.